Тапшыруыбызның беренче котлау сәламен без Иске Кулатка районы Кирюшкина авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Яндука авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Нарбикова Рәйсә Яхия кызы каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны дусты Флюра, тормыш иптәше Яшап, улы Илдар һәм кызы Ләйсән гаиләләре белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген минем бер туганым сыман якын булган дустым, кадерле кешем, олы юбилейын каршылый. Безне язмыш бала чактан ук бәйләде. Башлап мәктәп, аннары Сингери шәһәренең педагогия училищесында да без бергә белем алдык. Соңыннан дустым белемен арттырыр өчен Ульяновск дәүләт педагогия институтында да укуын дәвам итте. Балалар яраткан кеше буларак, ул үзенең сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, 25 елдан артык башлангыч сыйныф укытучысы булып хезмәт итте. Директор вазифасында үтәде. Шушы еллар эчендә ул үзен бик җаваплы, җитди, ярдәмгә ашыгучан кеше буларак күрсәтте. Аны балалар да, хезмәттәшләре дә хөрмәт итеп яраттылар. Якыныбыз, бик кадерле дустым. Юбилейлар алар 5 ел сайын кабатлана. Тик хатын-кыз өчен 60 яшьлеге уникаль дип саныйбыз без. Чөнки бу тормыштан хатын-кыз яңа тәм таба башлый синең яшьтә. Дустым минем олы хәрефтән хатын-кыз. Бу тормышта иң төп максатын үтәде. Улын һәм кызын үстереп, олы тормыш юлына бастырды. Хәзер инде оныгы өчен сөекле әбекәй булып шатланып яшәп килә. Аның уңганлыгына, тырышлыгына таң калырсың. Шул кадәр сабыр хылкы, бар җирдә дә пөхтәлек булдыруы, тәмле ризыклар пешереп кунаклар чакыруы да сокландыра. Без анардан бар яктан да гел үрнәк кенә алабыз. Кадерле без, тормышың тулы мәгънәле. Без сиңа ихластан язган һәр көннән тәм һәм ям табып яшәргә телибез. Иң мөһиме әлбәттә, саулыкка төренеп яшә. Чөнки саулыктан да кадерлерәк зат юк бу дөньяда. Бар канатың белән озын-озак гомер итеп, бәхеттә яшәгез. Безнең дуслык мөнәсәбәтләре дә өзелмәсен. Син минем өчен хөрмәт ителгән дус кына түгел, туган сыман бик якын кеше. 60-ка җиттем дустыбыз. Уф диеп, уфтанмалы. Кайда калды яшьлегем дип борылып карамалы. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе. Гырләтеп, дәртле килештик, яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. 60 яшь безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында котлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кушабыз. Хөрмәтле Рәйсә Яхьевна, дусларыгыз да сезгә бүләк итеп матур җыр тапшыралар. Аны бергәләп тыңлый әле. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта,